Hayırlı gün muhterem cemaat. Hayırlı gün Tatarstan. Bugün oktyabrның 2 gününde sizin bilen tur efirde min Nazım Səfərov bulurman. Күнегілген тәртіпні бұзмайшы, әйдәгіз тарихтағы истәліклі вақиғаларға күш салып кетейік. Бүген дөнья җәмәгатьчелеге елмаю көнен билгеләп үтә. Яшьләр телендә смайлик дип йөртелгән билгене 1963 елда америкалы рәссам Харви Белл бер компания заказы буенча ясый. 1999 елдан бирле үткәрелүче елмаю көне итеп октябрьнең 1 җомгасы сайланган. Кай вакыт бүтән нәрсәне бер юлы искә төшерү өчен бер җир җитә дигән биекләребезнең берсе. Безнең халык исә тагын да старык һәм кыскарак итеп әйткән. Шырына күрә җыры. Бүген сезгә тәкъдим ителәчәк җыр да шырыбызга туры киләдер дип уйларга кирәк. Әле генә туган җырның күп гомере барлыгында фаразлап булмый, анысы бик күп нәрсәләрдән тора. Шушы урында бер җыр тарихы дигән традицион сәхифәбезгә күз салыйк. Өр-яңа җырның сүзләрен язучы журналист Касим Нуриәхмәт улы Тәхәүддинов 1925 елның 10 сентябрендә Шигыр, хәзерге Лениногорск районының Тукмак авылында туган. Татарстан журналистларының Хөсәйн Ямашев исемендәге бүләге лауреаты, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, иҗат псевдонимы Касим Тәхәү. Журналистлар җырына көй язучы һәм беренче тапкыр башкаручы Мирсәет Сунгатуллин Әлки районы Татар Борнае авылыннан. Ташчы, автокранчы һәм башка бик күп һөнәрләр үзләштергәннән соң гына зур сәхнәгә чыга. Россиянең атказанган артисты, Татарстанның халык артисты, 205 җыр һәм мөнәҗәт сыйган диска белән Россия һәм бөтен дөнья рекордлар китапларына керде. Цифрлы трансформация һәм тикшеренүләр икътисады институты исәпләп чыгаруынча, Россиядә 317 мең журналист бар. Шуның 1000-ен татар журналистлары дип алсак, беренче тапкыр яңгыраячак журналистлар җыры хезмәттәшләребезгә, үзебезгә багышланган бүләк дип кабул итик. Әмма музыкаль бүләккә күчкәнче җырның тарихын барлык. Тарихы 1968 елда языла башлый. Журналистлар турында бик күп җырлар язылган булган рус телендә. Музейны төзи башлагачтан мәйтәм, ник татарча журналистлар турында җыр булмаган микән ни? Эзли торгачтан, китаплар укый башлагачтан Шәмсия Хамматовның бер китабыннан килеп чыкты. Менә 68 елда 4 апрельдә Касым Тәхәү шәһәренә журналистлар дигән җыр язганнар. Аны мәйтәм ул газетаны табарга кирәк. Архивтан барып аны таптык та, чынлап та ушул җырны ноталар белән басып чыгарганнар. Социалистик Татарстан газетасының мөхәррире Шәмси Хамматовның кем булуы турында сүз куертып туру кирәк түгел. Татар гавамендә танылган кеше. Әлеге җырны яздыру фикерендә ул әйтә, авторларын табынуда ул оештыра, форсаты да чыгып тора, юбилей. Үзенең юбилее түгел билгеле. ТАССРның иң дәрәҗәле иҗтимагый сәяси газета чыга башлаганга 50 ел булып килә. Хезмәттәш, замандашлары Шәмсияганы үзендә җырларга ярата, гомумән җырга моңга хәвәс кеше дип искә ала. Шунысы да кызык, социалистик Татарстан газетасын татар халкының мөгаллименә, киңәшчесенә, фикердәшенә һәм кайчакта аның бәхәсчесенә әйләндергән Шәмсияга җыр текстын яздыру өчен халык шагыйрьләрен эзләп китми, үзе җитәкләгән редакция хезмәткәре журналист Касым Тәхәүгә мөрәҗәгать иткән. Касым абый үзе гомергә промышленность бүлегендә эшләде. Әмма ләкин теге шигырь язу буенча каләмен ташламады. Менә шушы газетаның 50 еллыгына Касым абый язган җыр. Әмма ләкин ни аяныч, бу җыр бер тапкыр да яңгырамаган. Мин аны каян беләм? Инде мин әзрәк кенә шул Касым абый җыр кешеләр белән дә безнең әле Аллаһка шөкер исән сау кешеләребез дә бар. Мин үзем дә бит инде 60 елга якын шушы коллективта эшлим. Шунда бер тапкыр җыр яңгырамады ул җыр. Сәбәбебез аңламадык. Касым Тәхәү иҗаты үзе бер дөнья. Кичә уй-хисләрем тора иде елгадай ташып, дөнья киңлекләренә җәелеп күкләргә ашып. Бүген никтер илһам чишмәм тынды, һич җырламый, инҗи сүзләр табылмыйча утырамын баш кашып дип яза ул бер шигырендә. Касым Тәхәүнең 30лап шигыренә композиторлар тарафынан җыр языла, алар арасында Нәҗип Җиһанов, Александр Ключерев.
Рөстәм Яхин, Сара Садыйкова, Захид Хабибуллин да бар. Журналистлар җырына да музыканы композитор Рөстәм Яхин яза. Нотасы да бар, Рөстәм Яхин музыкасы. Аны хәзер музыканы, нотаны белә торган җырчыны табасы кирәк булды бит инде. Меннән шуннан соң Ризван абыйдан табып бирегез, пожалуйста, митәм, аны ничек табырга? Ярар, мин сиңа табып бирәм бер артистны диде. Һәм инде мен сәйт бездә гомер-гомергә ул бездә эшләде, безнең белән якын мөнәсәбәттә булды. Әле безнең штатта да эшләде ул. Безнең бер командировкаларга күбелдек. Олларда менә ул эшләп карады да, менә үзем язсам нәрсә булыр икән дип сүз әйтте. Һәм без аңар инде бик ризалаштык. Аннары икенче көнне булар килеп керделәр Союзга. Сиңа артистны таптым. Мин инде аны көтмәгән идем, шулай тиз генә инде көтерләп китәсен. Әммәтәм җырлап та күрсәтәсен, җырлап та күрсәтә. Минем көңелне таптырда бу җырлап та җибәрде. Шуннан соң инде миңа кушымтасының сүзе бик ышанмый диде. Мин моны алып китәм дә үземчә эшләп карыйм әле диде. Шуннан соң да әле мин ышанмадым. Юк инде мен әйтәм, Татарстанның халык артисты, Рәсәйнең заслуженный артист, мен дә моны эшләп йөрмәсем. Тагын бер-ике атналар вакыт үткәчтән миңа шалтырата. Менә җырның эшен бетердем, килеп тагын бер тапкыр җырлап карыйм әле диде. Шуннан соң гына ышандым инде мин арга. Мен әйтәм, җырлап кара. Бернинди икеләнү булмады. Мин менә бу журналистлар дигәч, әйтәм, монда җыр юк. Һәм бу җырны мин ничектер минем башка килеп керде. Ул журналист 7 кеше, 7 кеше бик зирәк дип әйтим инде. Һәр җирдә дә алар кергә тырышалар, аларга тырышалар сүзләрен, үзләренең кирәк теге нидән чигән ул интервью мәгълүматларын, әңгәмәләрен үзенә алырга тырышалар. Тизрәк мин бу җырны шулай күрдем мин журналистлар җырында. Шуңа күрә шундый җыр туды күңелдә һәм ничектер шундый фикер туды да имя шунда ук менә шунда килеп чыкты аның ки шулай. Һәм җырладым да үзем ничектер алар белән гомер буе бергә эшлибез. Теге ниләр вакытында менә бу газетка язулар вакытында авылларга чыгып, шәһәрләргә чыгып, авылларга барып теге башка шәһәрләрдә дә булдык инде біз күп булдык. Менә ватаным Татарстан белән дә пропагандалау өлкәсендә инде. Теге мин журналист булып үзем эшләмәдем. Ну, пропагандалау буенча газетны һәм газетка яздыру буенча без шулай үзебезнең ансамбль белән Татарстан балкышы дигән ансамбль бар безнең. Шул ансамбль белән без күп кенә җирләрдә булдык. Хәтта Үзбәкстанга да бардык. Менә шул аның шушы газетларны, Ватан Татарстан газетларын Үзбәкстанга апарган иде. Шуңа күрә ничектер үзем җиргәч, үзем күргәч, журналистларны шундый көй булырга тиеш, ул үзенчә җитез дә булырга тиеш ул. Һәм аны халыкта җырларга тиеш, җырланып булсын дип инде. Шуңа күрә шундый матур җыр килеп чыкты. Һәм шуннан да дөрес булды ахыр инде. Бу җыр безнең татар журналистикасының гимны булырга тиеш. Ни өчен соң Рөстәм Яхин музыкасы гимн буларак язылса да, ул вакыт әйләнешкә кереп китмәгәнен Габделбәр Ризванов менә ничек аңлата. Менә сәбәбен мин аның соңыннан гына аңладым. Менә Мисәйткә аның егетенә Алмазга биргәннән соң аңладык. Алар инде әзрәк кенә әйттеләр, бу җыр әле теге миллилеккә тартым түгел дигән соңрак әйттеләр. Һәм шуннан да хәзерге җыр ул сынап милли җыр. Безнең татар журналистикасын үстерә торган, аны зурлый торган җыр. Әле мин мәйтәм бер куплетны калдырам әле дигәнем, мәйтәм бу куплетны калдырсаң, монсы килеп чыкмый ничектер. 4 куплет булды, кушымтасы да бар бит инде аның. Һәм кушымтасын шулай үзенә үзе әйтеп тора, шулай журналистларга дип теге күренеп тора, ничектер шундый ни икән, шундый журналистларны икәнен шулай итеп күренеп тора инде. Ә хәзер премьера. Касыйм Тәхәв сүзләре, Мирсәет Соңгатуллин музыкасы, журналистлар җыры. Yazmışı bizning yazmış, biz her vakit əzir yolğa, ilkinligin gizəbiz biz, ötkin qaləm alıb qolğa. Jurnalist ol şunday kişi, her yerdə var onun işi, qış təliday
күпме йырақ юллар үтә. Журналист ул шундай кеше, һәр җирдә бар аның эше. Безгә буран киртә түгел, ачы җилләр яңгырларда, күңелләргә юл салабыз, заводларда, киң кырларда. Журналист ул шундай кеше, һәр җирдә бар аның эше. Кыш теледәй хәбәр өчен күпме йырақ юллар үтә. Журналист ул шундай кеше, һәр җирдә бар аның эше. Фонтан булып нефть чыга, бір малык буйларында. Безнең якты эзебез бар, Әлмәт шөгір якларында. Журналист ул шундай кеше, һәр җирдә бар аның эше. Кыш теледәй хәбәр өчен күпме йырақ юллар үтә. Журналист ул шундай кеше, һәр җирдә бар аның эше. Тыңга белми юл юллыйбыз, иртүк торып алсутаңнан. Килер бер көн кайтырбыз без, хәбәр алып Марсияннан. Журналист ул шундай кеше, һәр җирдә бар аның эше. Кыш теледәй хәбәр өчен күпме йырақ юллар үтә. Журналист ул шундай кеше, һәр җирдә бар аның эше. Журналист ул шундай кеше, һәр җирдә бар аның эше. Кыш теледәй хәбәр өчен күпме йырақ юллар үтә. Журналист ул шундай кеше, һәр җирдә бар аның эше. Ойларның иң зуры Рамазан айы, көннәрнең иң зуры җомга көне. Бүген октябрьнең 1-нче җомгасы. Һәр кайсыбызга да хәерле җомга көнне насыйп булсын дигән теләктә мин сезнең белән бүгенгә саубуллашам. Җомга вәгазен исә гаилә мәчетенең имам хатипы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин укыр. Исәнлектә күрешик. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين hörmətli cemaat Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu Cuma mübarek bulsan Rabbimiz Allah her bir gailəgə bəxət bereket birsin cemaat bu Allah üsə bu Allah birgə tıra başlı gailə qaralar nikah uqatalar toylar uzdırabız beyram itəbəz şunda cemaat bu Allah'ımız tıra başlağaş onlar arasında türlü sözlər çığa başlı. Mənə İrim gül işte
эштән дә кайтмый, ярдәм дә итми. Әлбәттә, җәмәгатьул муслимин, әгәр дә гаиләнең башы ират булса, хатын-кыз муен. Һәм хөрмәтле ирләр, шушы хатын-кыз безгә җәмәгатьул муслимин кыл итеп бирелмәгән. Шушы безнең хатыныбыз да, аның ата-аналары да бар. Ул да зур гаиләдә үскән бала, һәм аны да хөрмәтле ирләр безгә ышанып, әманәт итеп тапшырдылар. Әгәр дә без үзебезнең хатыныбызга кыл дип карыйбыз икән, менә идән юа, пешерә, тан нишли, без бармак-бармакка да идә сукмыйбыз икән, ул гынах җәмәгатьул муслимин. Чөнки хатыныбыз хезмәтче түгел, хатыныбыз ул хатыныбыз, ул безнең гаиләнең күркәм, матур йөрәге дип әйтик. Шушы гаиләнең учагын саклаучы, караучы, Алла бирсә, безгә балаларны табучы, һәм шушы балаларга без шың әти, шың әни булыйк җәмәгать. Бер-беребезгә хөрмәт белән карыйк. Әгәр дә без хатынның дәрәҗәсен төшерәбез икән, каралы, син мусульман хатыны бит, син тыңларга тиеш дип, әллә нинди сүзләр өйрәндек икән, ул гынахлы сүзләр җәмәгать. Алла Тәала анардан сакласын. Чөнки ир белән хатын алар тигез. Икесе дә Алла каршында тигез. Валакин хөрмәтле ирләр, без ир буларак хатыныбызны риза булып алдым дигәч, аның өчен Алла каршында җавап бирәбез. Әгәр дә ул җылы икән, шушы күз яшьләре өчен безгә гынах. Әгәр дә ул елмая икән, елмаю өчен безгә савап. Һәм һәрбер ипи кисәге кайсысын без игә китерәбез, ул вакытта безгә садака дип санала. Җәмәгать, без ирләр булгач, бездә әлбәттә төрле вазифа, эштә без әллә кем булырга мөмкин без. Валакин хатыныбыз өчен мин ир, хатыным белән йөрергә тиеш, кайдыр кинога барырга тиеш, хатыныма бүләк бирергә тиеш. Менә хөрмәтле ирләр, сезгә сорау, үземә дә аны бирәм. Ахыргы тапкыр без хатыннарыбызга, әниләребезгә, апаларыбызга кашын бүләк биргән идек. 8 март ул елга бер генә җәмәгать ешрак шуны үтик, эшлик, һәм җәмәгатьул муслимин балалар эшендә без шың әти булыйк. Чөнки балаларыбызга телефон бүләк иттек, һәм шушы бала шушы телефонга, планшетка, компьютерга шумган. Без баланы ырышабыз, валакин аны бүләк итүче кем? Мин. Шуңа җәмәгатьул муслимин балалар белән дә әзрәк урамга чыгып, футбол уйнап, башка әйберләр дә балаларыбызга, гаиләләребезгә күрсәтик.